Здравствуйте. Сау булыгыз, до свидания, мне некогда, надо. Бал, ниләр, бал кортлары шул якка чыгып, бал җыялар да бездән тамчылар. Шуңа күрә. Бүген безнең районда бик истәлекле вакыйга дип әйтәсем килә. Безнең инде билгеле булганча, агымдагы елның 13 сентябрендә Татарстан Республикасы Президентын һәм җирле советларга депутатлар сайлау булган бик сәяси зур сәяси вакыйга алдында торабыз. Һәм инде шушы уңайдан безнең авыл җирлекләрендә халык белән очрашулар, район үзәкләрендә, шәһәрләребездә республиканың җәмәгать лидерлары, общественные лидеры, Президентның ышанычлы йөзләре халык белән очрашуларда катнашалар. Һәм менә бүген безнең инде районда иң кадерле кешеләребез, районыбыз үсешенә зур өлеш керткән шәхесләребез, өлкәннәребез белән очрашуны без инде тәкъдим иттек. Районда 200 депутат сайлап куячакбыз һәм инде шуларның 52-се район Советы депутатларын тәшкил итәчәк. Һәм инде без шуннан үзебезнең район башлыгын сайлап куячакбыз. Шуңа күрә мин инде сезнең барыгызны да менә шушы быел инде безнең өч көндә тәкъдим ителә. Беренче июль көнне без инде Бөтенрәсәй тавыш бирүдә катнаштык. Бик актив катнаштыгыз. Монда безнең сайлау участогы урнашкан бит инде. Бик актив рәвештә катнаштыгыз, рәхмәт. Менә шушы гражданнарның сәламәтлеген саклау максатыннан безнең инде өч көндә сайлаячакбыз. Бөтенрәсәй тавыш бирү көнен без җиде көндә оештырган идек. Дөресен әйткәндә, озаккарак китте. Монсы инде унбере, уникесе көнне безнең алдан тавыш бирү көне булачак. Барыбер инде иртәнге сигездән кичке сигезгә кадәр сайлау участоклары ачык булачак. Шуңа күрә Бөтен саклану чараларын кулланып, маска, перчатка, ручка һәркемгә тәкъдим ителәчәк. Бәйрәм итә бүген дуслык теләгәннәр, Сугыш күрмәсеннәр, сугыш күрмәгәннәр. Бригада инде, әйме? Аның белән һәрбер өйгә дә барып җитәргә була, тем более шундый матур маршевый җыр. Шуңа күрә теге җырны да, сүләнү дә бергә алып барыр өчен, менә мин әйттем бит, юкка гына түгел теге агитбригада дип. Без барыбыз да эшлибез. Сез менә чыгып, җыр җырлаганда, беренчедән, һәрберебезне күрәбез матур итеп икәнлеген, әйме, киемнәрне, бөтен нәрсәләрне бизәнеп чыгып басабыз бит, һәрберебез матур. Ярар, мин чыгып тормыйм инде, хорда барса да матур булгач, мин дә басып торыйм дип, алай әйтмибез бит. Безнең дә матур буласыбыз килә, матур итеп киенәбез. Икенче караганда, залда утырганда, тәк, мин синең өчен җырлыйм, синең өчен җырламыйм, син тыңлама дип, алай әйтмибез. Без бит барысы өчен җырлыйбыз. Менә хөкүмәт тә шулай эшли. Без менә киләбез икән Актаныш районына, без бит әйтмибез, бу ягына каршы бәхетле булсын, бу ягында болай яшәсеннәр, бу ягына бар. Без һәрберсенә барып җитәргә телибез. Район икән, районда, республика икән, республикада һәрбер кеше бәхетле булырга тиеш. Ветераннар йортына төшеп, сигезенче март, аннан соң Өлкәннәр көне, Яңа ел бәйрәмнәрен искитмәле итеп, менә бөтен ветераннар, пенсиядәгеләр килеп, боларның чыгышларын карап, рәхәтләнеп, үзебезгә тагын яшәр өчен нәрсә алып кайтабыз инде, бит. Рухланып. Әйе, рухланып. Менә Өлкәннәр көне җитә. Тагын шушылай итеп безне болар сөендерерләр микән? Сөендерерләр алар. Сөендерерләр. Әйе, әйе. Диде, менә Роза Сәховна әйтте, менә гел яшьлеккә кайттык. Менә сезнең сөйләүләр, әлекәем. Безнең Мира 22 тирәсендә бик нык куркыныч агач бар. Менә ниләрнең тәрәзәсен җимерә, газ ниен җимерә, җил булдымы болай селкенә. Теге Раянов Хәмит абыйларның кырына, тәрәзәсенә моның хәтле агач береккән, үскән. Зинһар өчен, без инде аны теге Рәшит, теге Фәрлиев Рәшиткә дә әйтеп карыйбыз, минем отношением юк, дия. Авыл советына да барып карыйбыз, юк, ди, без аны кистерергә кушмыйлар, ди. Зинһар, шуны карасагыз иде. Альберт Кәримҗанович белән без бергә йөрдек. Һәрбер дворда биш двор дигән идек без район үзәгендә. Һәрбер дворның халыкны җыеп, без аның кайда өлкәннәр нәрсә тели, яшьләр нәрсә тели, эшләдек. Менә Васил Галич та әйтте бит инде ничә тапкыр проектын эшләдек диде Зеленодольскида. Менә моның да безнең төзелеш бүлеге белән эшләнде. Сез менә бу РДК артындагы кварталны әйттегез икенче. Аннан мин үзем депутатлыкка кандидат итеп куелдым. Ул икенче елга булачак. Безнең быел менә универсам артындагы беренче квартал тапшыру алдында тора. Аны инде 30 көнне юбилей даталары кысаларында карап чыгылды. Тагын безнең Россельхозбанк артындагы сигезенче квартал быел тәмамлана. Ә инде калганнарын без максат итеп куйган идек 22 елга төгәлләргә, но икенче елга менә бу икенче һәм тагын безнең икәү кала. Алар тагын очрашканнарда бетербез. Минем бер генә бер генә Анда да була. Өлеш кертүләре, һөнәри һәм иҗтимагый эшчәнлектә югары казанышларга ирешүләр өчен Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел истәлек билгесе белән бүләкләнәләр. Лира Гөлем кызы Хафизова. Лира! Фарукшин. Кем уйнар микән миңа? Шулай ук үзләрендә җитештерелә торган товарларга ТАССРның 100 еллыгы мәгълүмат тамгасын файдалану турында сертификат тапшырыла. Актаныш икмәк комбинаты кулланучылар җәмгыяте җитәкчесе Гыйззәтуллина Айгөл Фәрит кызына. Сезне чын күңелдән тәбрик итәм. Актаныш сөт заводы җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Курбатов Юрий Алексей улына. Тар булып, анда директор куйгачтын биналарны яктыртып, болар бөтен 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 кешегә Новосибирская академгородта. Оешмабызда бик зур кунаклар, значит, безнең инде Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары һәм шулай ук әле безнең Милли Шура рәисе Васил Гаязович Шәйхразиев менә безнең белән бүген очрашуда һәм шулай ук район башлыгының урынбасары Галимҗан Рәйхан Филүсовна. Сез аны бик беләсез инде. Татарстан Республикабызның президентын сайлау көтелә бүген районда. Васил Гаязович, сезне. Актанышта шундый матур очрашулар, шундый матур җирдә яшисез. Монда килеп кергәч дә сезнең территориядә Үләннәр кистерелгән, чәчәкләр матур итеп чәчәк атып утыралар. Шуңа күрә хактан да теге элек бит инде караватта күз алдына китерә торган идек мөмкинлекләрне, теләкләрне. Хәзер икенче дөньяда дип әйтәбез инде, яши беләбез, эшли беләбез. Шул ук монда кергәчтен пөхтәлек һәм эш ягыннан ясалган бөтен шартлар тудырылган. Шуңа күрә аның белән рәхәтләнеп эшләргә дә була инде. Шулар буламы, врачлар буламы, табиблар, бүтәннәр, теге участокта ныклап эшләүчеләр дә, безнең агитаторлар да. Күбесе бит әле больницага барырга куркалар да. Барам микән, ди, хәзер бысын табалар, мысын табалар, мысын табалар, нигә кирәк ул миңа, мин лучше йөрим инде, ди. Аннары безне гаепли башлыйлар, менә таба алмадылар, болай итәләр, болай итмәделәр. Шуңа күрә, әйе, соңгы, аннары соңга калабыз инде. Менә бу ковид вакытында инде хактан да Без бит инде быел Бөек Ватан сугышының 75 еллыгын да үткәргәчтен, сез практически передовой линиядә булдыгыз инде, чөнки ул кадәр, беренчедән, теге информационный атака, икенче караганда, бүтәннәр, өченче, әле белмәгән чир булмагачтын, таблетка юк, укол юк, бусы юк, куркытып бетерделәр, ИВЛлар белән, болар белән, болар белән җавап биреп, сезгә көн саен эшкә барырга кирәк, һәрберсе белән исәнләшергә кирәк, карарга кирәк, болай итәргә кирәк. Шуңа, конечно, бу арада, шушы айларда ныклап инде үтәргә туры килде. Безнең Президент та, Рөстәм Нургалиевич, Рәсәй күләмендә дә аңа зур рәхмәтләр әйтеп, бөтен нәрсәләр белән, игътибар белән карап, шуңа күрә без әйтәбез инде, менә быелгы караганда, хактан да безнең врачлар, алар бүгенге көндә Бөек Ватан сугышындагы кебек, теге чын нче, ундүртенче сентябрьдән соң әле монда килергә мөмкинлекләр була. Чыннан да, менә бүген районда безнең инде Васил Гаязович, без әле генә ветераннар белән очрашып килдек. Шундый милли җанлы, чын мәгънәсендә безгә инде ул бик якын, Яр Чаллы шәһәре безнең икенче туган шәһәр кебек дисәк тә була, бик якын шәһәр. Шуңа күрә анда мэр булып эшләгәннән дә без аны беләбез инде. Рәхмәт сезгә, Васил Гаязович, шундый якын итеп, җылы итеп сөйләдегез. Минем инде бер-ике сүз белән генә сезнең дә вакытны алмаска, оештыру моментларына гына тукталып китәсем килә. Чыннан да инде безнең Президентыбыз унбиш кандидат президентлыкка. Безнең инде Рөстәм Нургалиевичтан башкасына тукталып китәсе дә килми. 25 авыл җирлегендә мин инде халык белән очрашулар үткәрдем. Бездә 100 процент булмаса да, 98 процент точно була дип уйлыйм. Чыннан да менә конкурент юк бүгенге көндә Рөстәм Нургалиевичка. Аның буенча инде Асыга эш тә әйтеп китте. Без инде өч көндә сайлауларны оештыруга тәэмин итәчәкбез. Унбере, уникесе көне алдан тавыш бирү көне. Ләкин бу көнне дә инде иртәнге сигездән кичке сәгать сигезгә кадәр үзегез беркетелгән сайлау участогына килеп тавыш бирә алачаксыз. Унөченче сентябрь инде ул төп сайлау көне булачак. Шуңа күрә һәр өч көнне дә иртәнге сигездән кичке сигезгә кадәр һәрбер гражданга сайлау мөмкинлеге булачак. Шуңа күрә сезне инде көтеп калабыз сайлау участокларында. Һәм иң мөхиме, сезнең барыгызга да менә шул коронавирус пандемиясе чорында районыбызда да барыбер әлеге авыру белән очрашу очраклары булды бит инде. Энгель Навап улы исеменнән, үземнең исемнән баш иеп зур рәхмәтләремне җиткерәм. Үзегезнең сәламәтлекне куркыныч астына куеп сез эшләдегез, бик зур хезмәт. Инде алдагы көннәрдә дә мондый сынаулар була икән, сынатмабыз. Сәламәт булып, безнең районыбыздагы гражданнарның сәламәтлеген кайгыртуда сезнең һәммәгезгә зур уңышлар телим. Гаиләләрегездә иминлек булсын, җан һәм тән саулыгы телим. Былтыр безнең менә шул поликлиникада ремонт. И стационар ягына дип быел дип өметләнгән идек, көтәбез, көтәбез, но коронавирус, конечно, бу планнарны бозды. Ничек реформа икән? Бусы беренче сорау. Һәм сразу икенче сорауны әйтеп куйыйм инде. Электән бу медицина хезмәткәрләренә электән бирелә субсидия булып кайта ЖКХ түләүләре. Бу сораулар ничек мөмкин? Электән ул кайчан? Электән мин хәзер менә икенче поколение медик гаиләсендә. Инде беренче поколениедә шулай түләнелә. Ул Советлар Союзы вакытында булып кайчан? Субсидия булып кайта. Ничәнче елларда? Ничәнче елларда? 2005. Менә быел безнең менә бу коронавирус аркасында бүгенге көндә республика бюджеты 34 миллиард табышын ала алмады. Чөнки бизнес әкренләп эшләүне туктатты, бөтен нәрсә республика күләмендә 34 миллиард. Әле менә хәзер эшләп киттек, әле ул кадәр табышлар ныклап килми, әкрен генә баралар, плюс льготалар бар. Безнең примерный ни белән инде ел азагына хәтле республика 50 миллиардка хәтле табыш ала алмаячак. Нәрсә ул 50 миллиард? Менә ул как раз бөтен республикага бирелә торган акча. Шуңа күрә без май аенда хөкүмәт ягыннан карар кабул иттек һәм калдырдык только первочетные. Менә бу президент программалары 50 программада 50 миллиард каралган и плюс хезмәт хакы ЖКХ. Шуңа күрә быел однозначно ул юк. Икенче караганда менә без әйтәбез инде глава һәм инде министр Марат Наилевич. Шуңа күрә аны болай гына алып аттык түгел. Әгәр дә безнең табыш була икән, сезнең планга быел кергән булган икән, ул икенче елга булачак. Икенче елга мөмкинлек юк икән, ул 22 елга. Шуңа күрә монда теге бернинди политик карар кабул итү булмады. Бусына бирмик, тегесенә бирик, просто акча килү булмастан без бөтен программа мөмкинлекләргә тиз күнегәбез. Менә как будто кичә, менә әгәр министрлык ягыннан кергән булса, ни өчен төшеп калган? Әгәр дә муниципалитет кына биргән булса, ә сез бар да? Ага. Инде әлеге мәсьәлә буенча бер генә бар. Бу бар иде чыннан да укытучылар һәм медикларга бюджет өлкәсендә эшләгәннәргә. Но Ул республика күләмендә булды, әйме? Республика күләмендә бу субсидиягә үзгәреш керде. Менә сез частный өй белән торасыз икән, сезнең бит инде унсигезме, егермеме сотый участок бар. Шуңа менә шушы участоктан син табыш кертәсең диеп бер сумма өстәлә дә, синең нуждаемость менә кими. Алдый, матур итеп алдыйлар инде. Менә шундый өлкәннәребезгә шулай бетте. Ә болай үләнне күтәреп карасаң нәрсә була? Так та бу хәзер дә бар. Бар да. Бар, бар. То есть бакчаны сатырга кирәк. Сатып булмый бит. Ну, это очень приятно. Что хочется вот спросить. Мы, конечно, коллектив небольшой, сравнительно с другими, так сказать, городскими учреждениями. Нам помогает и министерство, но вот последний год мы не можем, так сказать, получить мониторы для реанимации. Прикроватные мониторы. В связи с пандемией нам, так сказать, пока не разрешали вот это все закупить, и у нас, так сказать, средств не хватает, они довольно-таки, ну, скажем, финансово затратные. Вот, пожалуйста, помогите. Так или как, ну просто чтобы появился. Они у нас есть, просто изношены, постоянно выходят из Изношены, да. строя. Да, хотелось бы обновить, но как бы, Ну, я если вы помню, поможете нам это сделать. Нет, нет, здесь же как, вот, например, Челнах, когда мы первые этот купили, томограф Siemens, начали работать, буквально месяц, два, три прошло, аппарат, говорит, не работает. Я говорю, что случилось, почему там, ну, очень дорогой был. Лампа, говорит, перегорела. Я говорю, да купите, в моем понимании, лампа, это лампочка. Говорит, сейчас разбежимся. Я говорю, а что так? 5 миллионов, что ли, у него стоимость была? Да, и вот мы там полгода, что ли, вот аппарат стоит, это стоит, а лампочки нет, он не работает. И сейчас, кстати, в Челнах тоже там только один работает, и плюс коммерческие. А так, ну, я узнаю, я Марата Борисовича попрошу министра сразу сказать, что обещаю, завтра же привезут, нет. Менә Актанышка килү бит инде ул теге особый случай дигәндә. Исемем Василь, фамилиям Шәйхразиев, премьер-министр шулай алда да шулай бәхетле булып яшәргә кирәк. Бүгенге көн бик матур, эшчән районыбызда, Актаныш районында үтә. Без инде күп кенә объектларны калап, мондагы шәһәрдәшләр белән очрашып, хактан да горурланып сөйләшәбез. Һәм аның өчен төп сәбәпләре бар, чөнки район һәр вакытта да эшчән булды. Республика күләмендәге бөтен күрсәткечләр буенча район алдынгылардан бара. Шуңа күрә сез эшли беләсез, план кора беләсез, аның белән горурлана беләсез һәм тәрбия бирә беләсез. Шуңа күрә бу бик менә кешелек тормышында һәм үзебезнең эш буенча, дәүләт эше буенча иң кирәкле сыйфатларның берсе дип әйтергә була инде. Шуңа күрә безнең төп күрешүнең мөнәсәбәтләре ул бер караганда бәләкәй генә очрашу да, отчет та, сорауларга да җавап бирү. Но шул ук вакытта инде безнең 13 сентябрьдә сайлау көннәре дә, аның буенча да күп кенә тәкъдимнәр була. Шуңа күрә безнең өчен иң мөһиме менә җирле власть, республика күләмендә яшәүче җитәкчеләр халык белән очрашып, алардан килгән тәкъдимнәрне, сорауларны, шелтәләрне кабул итеп, үзебезнең планнарга кору белән. Дөрес ул авыр. Менә син киләсең, сөйли башлыйсың, сиңа торалар да, бысын әйтәләр, бысын әйтәләр, бысын әйтәләр. Бер теге ул минем гадәттә юк, ләкин кемдер әйтә, сезгә җитми дәмени инде дип, карагыз, юл керттек, газ керттек, су керттек, бысын төзедек, бысын бирдек сезгә һаман дип әз дип. Без шундый республика. Безнең хәзер бөтен әйберебез дә бар. Шуңа күрә кеше өйрәнеп беткән бүтән өлкәләргә караганда, шуңа күрә менә бүгенге эшләгәннәребез безнең иртәгә әзрәк булырга тиешләр. Без иртәгә күбрәк эшләргә тиешбез. Шуңа күрә аны кеше дә белеп торырга тиеш, без дә белеп торырга тиеш. Менә шу очрашулар шуңа да үтә инде. Шуңа күрә бик Актанышлар бит инде алар һәр вакытта да республикада кояш бездә дә бит беренче чыга башлый дип. Шуңа күрә ул дөрес. Эштә дә бөтен мәдәният ягыннан да бик булган халык. Мин уйлыйм инде 13 сентябрьдә хактан да бөтен халык, гаиләләр, туганнар, хезмәттәшләре белән кулга кул тотышып сайлауларга киләләр һәм дөрес сайлау тавышларын биреп, өмет белән Аллаһ теләсә 14 көнне менә шулай алга барабыз.